Яһүд башлыкларының фарисиләрдән булган Никодим атлысы төнне Гайса янына килеп: Устаз, синең Аллаһыдан килгән устаз икәнеңне беләбез. Чөнки синең белән Аллаһы булмаса, син күрсәткән мөгъҗизалы галәмәтләрне бер кем дә эшли алмас иде. Диде. Сиңа хак сүз әйтәм. Бер кем дә яңадан тумаса, Аллаһы патшалыгын күрә алмас. Диде аңа Гайса. Никодим аннан: Кеше картайгач ничек итеп яңадан туа алсын? Ул анасы карынына кирип, икенче тапкыр туа алыр микән? дип сорады. Гайса җавабында аңа әйтте: Сиңа хак сүз әйтәм. Әгәр кеше судан һәм рухтан тумаса, ул Аллаһы патшалыгына керә алмас. Тәннән туган тән, рухтан туган рух була. Минем сиңа сез яңадан туарга тиешсез дип әйтүемә гаҗәпләнмә. Җил кайда теләсә шунда исә, аның тавышын ишетәсең, ләкин кайдан килеп, кая китүен белмисең. Рухтан туган һәр кем белән нәкъ менә шулай була. Никодим аннан: Ничек алай була алсын? дип сорады. Син Исраил мөгаллиме була торып, шуны белмисеңме? Диде аңа Гайса. Сиңа хак сүз әйтәм. Без нәрсә белсәк, шуны сөйлибез. Нәрсә күрсәк, шуңа шаһидлек бирәбез. Ә сез безнең шаһидлегебезне кабул итмисез. Сез җирдәге хәлләр турында сөйләгәнгә ышанмыйсыз икән, күктәгеләре хакында сөйләсәм, ничек ышанырсыз? Күктән ингән Адәм улыннан башка берәүнең дә күккә күтәрелгәне юк. Адәм улына иман китерүче һәр кеше мәңгелек тормыш алсын өчен, Муса чүлдә йыланны күтәргән кебек, Адәм улы да күтәрелергә тиеш. Чөнки Аллаһы дөньяны шул кадәр яратты ки, улына иман китерүче бер кем һәлак булмасын өчен, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен үзенең бердән-бер улын бирде. Аллаһы үзенең улын дөньяны хөкем итү өчен түгел, бәлки дөнья аның аша кутылсын өчен дөньяга җибәрде. Улына иман китерүче хөкем ителми, ә иман китермәүче инде хөкем ителде. Чөнки ул Аллаһның бердән-бер улына иман китермәде. Хөкем исә шуннан гыйбарәт. Дөньяга яктылык килде, әмма кешеләр эшләре яман булганга, яктылык урынына караңгылыкны яраттылар. Явызлык эшләүче һәр кем яктылыкны нәфрәт итә, һәм үзенең эшләре ачык күренмәсен дип яктылыкка килми. Ә дөрестлек буенча эш итүче, гамәлләренең Аллаһы аркылы эшләнгәнлеге ачык күренсен өчен яктылыкка килә. Шуннан соң